итеп, мин сезне янәдән тапшырган авторы алып баручыларыбызны Хәйруллина сәламлим. Сабантуй тамашасының икенче бүлегендә сезне мин әлбәттә каршы алырга һичшиксез шатмын. Әйе, репортажның икенче өлеше сезнең игътибарга. Ә инде концертыбызның икенче бүлеге шулай ук бик тәмле итеп башланып китте. Хәерле сәгатьтә. Алина Огневая деген біздің бик шәп музыкант қызыбыз әлі сәхнелерден шундайдай шәп попури бүләк итте тамашашыларға. Миңа калса менә аның фамилиясы үзенең номерларына бик туры килә. Ялкынлы энергетика шул мизгелләрдә кабынып китте. Алина, нинди теләкләр җиткерәсез бүгенге шушындый Сабантуй бәйрәмендә туган тел телеканалының тамашачыларына? Саулык, сәламәтлек, мәхәббәт һәм күңел тынычлыгы. Юл тоташа матур дип сөйләшә дә белә әле. Рәхмәт, Алина, булганыгыз өчен. Сезгә зур рәхмәт. Бәйрәм белән! Сирина Зайнетдинова безнең Сабантуй концертын шулай ук үзенең моңнары белән бизәде. Ничә Сабантуйда чыгыш ясады икән бу ел Сирина һәм аның гонорары күпме икән? 7-8 гонорарын әйтәсе килә төрлечә. Бар бит инде төрле районнар име, авылларда инде әзрәк, шәһәрләрдә төп районнарда күбрәк. 70 Кесилга кыйммәтрәк булачак, чөнки безнең бу тапшыру инде бәлки көз көне эфирга чыгыр. Алайда Сирина Сабантуй дигәч, менә сезгә нәрсә күз алдына килә? Сабантуй инде минем күз алдыма килә балачактан безнең авылда. Дәвәне каз тутырып, каз тәмитер бәлешләр салып, име без маевка дип әйтәләр ул вакытта. Без тигәнәш булынына Сабантуйга төшәдерик. Нәрсән дә мин шигырьдә сөйлидерим, җырлыйдырым да. Әле сәхнәдән сорадылар, нинди яраткан уйныгыз? Әлбәттә яраткан уйнымны күзәтеп сәхнәдән торадырым. Шүлмә куату, шулай ук аннан соң шундый сорау биргәч, сәхнә төбе саклап үткән инде минем балачак. Бер кайда китергә ярамый, чөнки менә чыгыш, шулаймы? Сабантуй дигәч, Тальян моңа, гармон моңа минем өчен күз алдымда балачак искә төшә. Шуннан инде җырчы буларак Сабантуйларда чыгыш ясагач, ул Аллага шөкер безнең миллилек, татар рухы, Сабантуйлар бәйрәмнәр булып торсын. Шуңа күрә Сабантуй үзе минем өчен йөрәгемдә бер урын алып тора. Хөрмәтле дуслар, бүген минем киемем Иремәл Сәүдә үзәгенең Истанбул кибетеннән алынды. Истанбул кибетендә әйтергә кирәк, һәрвакыт сыйфатлы тукымалардан тегелгән киемнәр, бик тә зауыклы һәм матурлар. Аның хуҗабикәсе Асия һәрвакыт матур йөзе белән сезне каршы алып, сезгә туры килгән, күңелегезгә хуш килгән киемнәрне сайлашырга да ярдәм итәчәк. Истанбул кибетенә шиксез рәхмәтләремне белдерәм. Раил Өметбаев, син инде автор башкаручы буларак, Сабантуй турында җырлар иҗат иткәнең булдымы? Ой, бар иткәнем бар, но әле бүгенге көндә Сабантуй турында яламадым. Мин үземнең яңа йөрендә яладым. Иҗат иткәннәр яшәмәгез, сөймәгәннәр белән. Һәм дә инде Таңдарым дигән менән Филус Шәңгәриев дусым иҗат иткән йөрде. Шулай бүген башкарды. Таңдарымды бирәп, Хондурастар худа мондарын. Бик халык матур итеп кабул итте. Аллага шөкер, бик рәхмәтлемен тамашачыларга, рәхмәтлемен туган телеканалына һәм дә инде шундый матур проектка бик халык үсен гүлләнен карап, бүләренә карап, уларның шундый энергетикалары һәм дә инде саф хисләрне, саф хисләрне күреп шатланып, Аллага шөкер, сыгыш яптым.
шатланып торам, Аллага шөкер. Рәхмәт, Раил, без инде шулай ишетеп торабыз әле татар башкорт эстрадасында синең җырларың белән күп кенә җырчылар тагы да яңа үрләргә менә башладылар. Шуңа күрә иҗатың сүнмәсен, сүрелмәсен. Киләсе елга яңа Сабантуй турында җырны да көтеп калабыз сине. Алла берсе, Алла берсе. Туган телләр һәр вакытта алда, һәр вакыт беренче. Мына шундай концертлар, шундай проектлар һәр вакыт гөләп торгандар. Туган тел менән бергә булайык. Туган тел алга, алга, алга. Ümitlerge tulup algılanıp ata tağdarım Tağdarımdı bilip handuraslar huda mondarım Mondar Yok indi. Mevsenep atıgı kilgen konakını sıylarga onun ortından çabıp yürü. Hasin Amin. Bana mirhat kuştu. Kaman soylana. Olma oşayım miken. Gruş oşayım mikenzi. Çilekler avur davayı indiktirme çıkar ali mirhatını. Karşılığı sahnede yumur ustası, jırşı, Tuğan Tel TV kanalının alıp barışı Mirhat Gaysi. Olmaşım miken, gruşaşım miken. Bir gelem zırlıyız. Olmağaşım şeşke atkan yemler birip bakşağa Alıp bulmayı, satıp bulmayı, mehabetli okşağa Olmağaşayım miken, gruşaşayım miken Süyen yarım yürek ümşül, elle taşlayım miken Olma aşayım miken, gruşa aşayım miken Süyen yarım bir günşül, elle taşlayım miken Алмаларда ошатты, грушыларда ошатты Мирхат Гайсин Сабантуйда барсында сыйлады. Үзең канәгатьме шушы җырыңна? Бик шундый күңелне яулап ала торган җыр килеп чыккан Мирхат, котлыйм сине. Шулаймы? Ошадымы? Ошады җырладым. Бийдем, анда да тамашачылар бии башладылар син җырлаганда. Менә шулай булсын иде дигән теләк бар иде. Әлбәттә, инде җырның сүзләре дә теге бик авыр да түгел шикелле. Кеше кушылып җырларлык теге тиз истә кала торган җыр. Алма ашайым микән, груша ашайым микән. Аны теге 100 тапкыр кабатлыйсың, 100 тапкыр тизрәк керә дип әйтәсең килә шуңа күрә. Бу халыкка ошаса шул. Үземә булай ошаган шикелле. Син дә хәзер карап торам репертуарыңны баетасың, әйме? Мирхат, менә бар хит җырлар, бар кеше яратып тыңлый торган җырларны ике категорияга бүлеп була. Теге песня сухурча әйткәндә, әйме? Син бу аңлашына, бу аңлатмаларда аерма табасыңмы? Әллә инде сиңа хит ул хит, кеше җырлап йөргән җыр ул, белмим, хитме, хит түгелме синең өчен менә шушы аңлатмаларны ничек син аңлатыр идең? Мин уйлавымча, менә кеше эш эшләп йөргәндә, нәрсәдер машинада барганда, тик торганнан ниндидер җырны бара икән, мәсәлән, алма ашайым микән, груша. Димәк, ул хиттер дип уйлыйм. Теге шунда аңлашыла. Хитме, юкмы икәне. Кеше кабатлап йөрсә, тик торганда үзе аңламаганлыктан ушуны җырлап җибәрсә, аха, бу җыр димәк эшли. Беләсеңме син бит минем тормыш чәчәгем Беләсеңме син бит минем яшәү мәгъләм Булганга барлыгына рәхмәт әйтәм Сиңа гына яратам дип бүген дәшәм Кәефләр шәп безнең нәкъ. Сабантуй, бүген бездә гөрләтуй Әйе, менә шулай сезгә бии җырлый репортажын дәвам итәскә Рөстәм Галиев шулай безнең Сабантуйда матур итеп чыгышын башкарды. Нинди ярышларда катнашып өлгердең әле син, Рөстәм? Җырлаганыңны ишеттек инде. Ярышларда беркем белән дә ярышмыйбыз. Теге нәрсә әйтәсем килә, ну Сабантуйда теге бала чактан ул һәр вакытта ярышларда катнаша торган иде. Мин гел беренче булырга тырышам. Бүтән уенда да теге бүләкне аласы килә иде. Бушка бит, әлбәттә ярышып, әлбәттә инде үзеңә ниндидер стимул аласың. Хәзер әле монда ярышта булмадыммы? Ярый, әле бит концерт дәвам итә, ярышларда да катнашырсың. Гел беренче булырга теләгең менә шушы бала чакта Сабантуйларда да, тормышта да шушы синең теләгең максатчан булу ярдәм итәдер, әйбет. Бар итә, әлбәттә. Ну, теге яши тормышта әзрәк кенә уйлабрак, әкрен генә теге золотая середина белән генә дигән смак менә шул нигә килдем әле мин бер нияткә. Менә хәзер шулай менә, как есть, так есть говорю. Аннан соң бит әле әйтәләр бит, хәзер дип сөйләдең дә син үзең, әйме?
хәзер бөтен нәрсә бар, кибетләрдә бар, мөмкинлекләр бар, әйбәт. Әмма дә ләкин кешедә иң мөһим нәрсә ул күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы. Син дә килешәсең. Жан тынычлыгы юк, әлбәттә мин килешәм сезнең белән. Ул бер миндә генә түгел, ул илдә юк, ул дөньяда юк, ил хуҗасында юк, әлбәттә. Иң зур нәрсә бүген көндә без барыбыз да мөселманнар, әлбәттә. Күңелеңдә дин яшәсә, дин булса, иманың булса, менә бөтен өмет, бөтен стержен менә шунда тора, әлбәттә. Менә мин шул нәрсәгә бик җылы карыйм шул якка. Поэтому иң мөһиме ана шулай жан тынычлыгы белән яхшы нияттә булып яшәсәң, бар да яхшы булыр. Бар да яхшы була. Һәм булсын да инде. Рөстәм Галиев булды безнең Сабантуй концертында. Бик зур рәхмәт сиңа, Рөстәм, килгәнең өчен, җырлаганың өчен. Әле без аны ат чабышына озатабыз, шуңа күрә, дуслар. Бездән аерылмагыз. Пока-пока, бәйрәм белән дуслар. Сабантуй концертының сәхнәсендә әлеге мизгелләрдә якташыбыз Замира Рәҗәпова. Бик матур эчтәлекле җырын бүләк итә. Бу җырны әйтергә кирәк, Нәфисә апа Хакимова башкаруында күпләребез инде күптәннән ятлап сүзләрен күңелләребездә яшәтә һәм бу җыр яңа сулыш алып, безнең күңелләребезгә янәдән әйләнеп кайтты. Сагынганнар сабыр була, сагынганнар сабыр була, сабырлар күзәйдә. Безнең Сабантуй тамашасында үзебезнең якташыбыз, бик хөрмәт иткән талантлы журналист, хәзер инде җырчы Замира Рәҗәпова әле үзенең чыгышын яңа гына бүләк итте. Беренчедән хәерле кичләр, бәйрәм белән сине, Замира. Рәхмәт сезне хәерле кичләр белән, кадерле дуслар. Замира, менә күзәтеп торабыз, әйме соңгы дип әйтергә ярамый, инде озакы диергә дә ярамый. Менә шушы озакы дип әйтик инде. Мәлләрдә, әйе, ахырдагы мәлләрдә дип әйтсәк, дөрес була, иҗатка бирелеп киттең. Бик җырлар иҗат итәсең, әйбет, сәхнәдә чыгышлар ясый башладың. Инде теге мактаганнар да бар, тәнкыйтьләгәннәр да бар. Ник менә шушы вакытны көттең син менә? Сәбәбе шушы мизгелләрдә, шушы вакытта иҗат белән шөгыльләнә башлау, ныклап. Теге тотып кына менә шуның өчен дип әйтә алмыйм. Беләсезме? Беренчедән мин үзем бик каты Аллаһка ышана торган кеше һәм Аллаһ теләмәсә яфрак та селкенми ди. Бәлки аны сәгате шушы вакытта җиткәндер. Ләкин миңа язалар, нишләп син элек җырламадың дип. Мин һәр вакыт җырлый дирим. Мин яшәремдә вакытта ук җырлый дирим. Авыл буйлап әбиләргә скамейка саен басып, конфет өчен җырлап, конфет җыеп кайта дирим, гастрольгә йөри дирим авыл буенча. Әйе. Менә миңа бит инде үз гомеремдә телевидениедә журналист булып эшләү дәверендә бик күп музыкаль проектларда эшләргә туры килде. Һәм минем башыма сиңгән менә җырлый торган кеше, ул менә ул Филүс Хахиров кебек җырларга тиеш, Сирина Зәйнәдинова кебек җырларга тиеш. Ничектер менә миндә шундый бер кагыйдәләр бар иде, әйме? Миндә нәкъ шушылар менә, Замира. Менә беләсең, һәм шуннан мин инде параллель рәвештә бизнес белән эшләнеп алып барам. Һәм Россиянең иң шундый күренекле психологлары, бизнес тренерлары безнең белән эшләр һәм шундый фикерне мин үземдә ныгыттым. Никадәр кеше, шулкадәр фикер. Ә синең фикерең бу очракта иң мөһиме, кешенеке түгел. Шуннан соң мин шуны уйладым, эстрадада бит Филүс һәм Сирина кебекләр алар бармак белән санарлык. Шулай бит инде, башкалар үпкәләмәсеннәр, бик күп матур җырчылар, тавышлы җырчылар бик күп. Мин алардан да әйтүем түгел. Ләкин миннән начаррак җырлаучы кешеләр бик күп. Мин шуны уйладым да, миңа иң беренче этәргеч бирде Ризван Хакимов. Концертларын алып баргасына режиссер итеп чакырды. Аннан соң кара син бит җырлыйсың, айда җырла дип чыгарды. Икенчесе Зифа Нагаева. Зифа апа миңа әйтте, Замира, бик каты академический тавышлы җырчыларны да яратмаска мөмкиннәр. Бик шундый гади халыкчан тавышлы җырчыларны бик яратырга мөмкиннәр. Җырла, синең тавышың бик халыкчан дип Зифа апа миңа канатлар куйды. Һәм менә шулай торып, инде гаиләм дә, Максим да миңа җырла, син у тебя хорошо получается дип инде шуны соң әйтәм. Миңа бит инде хәзер мин әйтәм 15 яшь түгел. Кайчан җырлыймсың мин? Гомер бит үтеп китә. Дидем дә ачулансалар, сүксәгез сүгәрсез, тәнкыйтьләсәгез тәнкыйтьләрсез, ләкин мин җырларга булдым. Яратып яшәгез. Кемдер җиткәнсе булып яшәгез. Bayram бара, бүген кызу бара, Сабантуй. Газим абый, менә әйтеп китегез әле, үзегезнең балачак хатирәләреннән. Сабантуйларда гомумән нинди ярышларда катнаша идегез, нинди җиңүләр яулый идегез? Шул катык-катыгып Аксәлдә утырган, дитә торгайнак инде, токтагы уша торгайнак. Шулай ук, шуннан шул сәхнә тирәһендә булды инде бәләкәйдән. Шул концертлар куеп,
Шуның белән гомер үтте. Газим абый, сезне инде бик сирәк күрү сәбәпле башка төрле сорауларны бирәсез килә. Иҗатка килгәндә әле ничек янып яшисезме? Әллә инде туктарга кирәк дигән уйларда килеп китәме? Ничегрәк әле? Тарға паралар дип уйлаган вакытларда искә әйләнеп китә инде, уйга төшеп китә. Чөнки эшләп йөргәс һәр бик концертлар менән бик йөреп табылмый теге. Кайда эшлисез тагын? Ишембай мәдәният сараенда директор булып эшләп. Шуңа бик концертлар менән йөрәк кенә сыгырга туры килә. Йырлар яздырырга вакыт та алмый. Ну, тырышабыз инде вакыт булганда яңа йырлар иҗат итеп, халыкка яйлап сыгарып торабыз шулай. Biz sizгә бары тик уңышлар гына телибез. Әлеге тамашачыларның бүгенгесе көндә дә әле ишетеп киткән алкышларына караганда, сез әле кирәк, сез әле тамашачыларны куандырырга тиешсез киләчәктә дигән сүзләр тамамлысы килә. Siz bundan şitten yüzlerinizi görseniz. Kimdir oşta oturamını şutlu etiginde. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Legendar jörşimiz Hamdun Appa şu yerda necha tapqir boram deydi. Рамил Валинуров шулай ук яңа тавыш дип әйтергә кирәк безнең туган тел телеканалының проектларында. Хәерле кичләр, Рамил. Хәерле кич, хәерле кич. Беренче тапкыр булган безнең чыгыш ясаучы җырчыларыбызга инде без һәрвакыт сорау бирәбез. Сез кайсы яктан? Мен бер айныкы. Борай яклары бик шәп талантлы кешеләр бит инде без аларны беләбез. Күп танышларым Борайдан, субханалла. Җыр моңга кашан теләк уянды, ничә ел иҗатта инде сез? Мен иҗатта быел менә беренче елны запуска итеп кенә ибәрдем. Булай, моңа хәтле яшь чагында гына зәлмәт иткәндән. Самаучка. Каракларында кызыл карлар ява карга. Эй Ходаем, юллар куйма зинһар. Кайгы хәсрәт ашымын зарга. Алай да менә шушы профессиональ сәхнәләргә чыгырга, кыюлык табырга, үз-үзеңә ышаныч табырга нәрсә булыша сезгә? Балалар дип әйтәм. Балаларга истәлек калдырырга. Сезнең балаларыгызга истәлек булсын дип сез сәхнәләргә чыгыш ясыйсыз. Бүгенге чыгыш ничек сезгә? Энергетика, сабантуй бәйрәме? Бүгенге энергетика прям бомба менә. Ушкыннар чәчрәп тора төрле якларга. Аллага шөкер. Барсы да яхшы. Зур рәхмәт бәйрәм белән сезне, сабантуй белән. Бәйрәм белән. Рафис Калимуллин шулай ук инде күптән безнең күңелләрдә яшәгән күгәрчен гүрлидер баласын уятырга дигән җырын белә китә бу җыр әлбәттә бийсе килә, кушылып җырлыйсы килә. Рафис Калимуллин үзенчәлекле энергетикасында һәрвакыт кыздыра белә инде ул тамашачыны. Рәхмәт безнең Сабантуй тамашасына да килгәнең өчен, Рафис. Рафис Калимуллин шулай ук шаулап гөрләп үзенең яхшы энергетикасын белә китте тамашачыларга. Менә сиңа карабан мәйтеп сөйлисе килә, беләсең, Рафис. Шундай әле үзем дә ялкынлы энергетикага тулыландым синең чыгышың. Шул энергетика. Беләсеңме, бөтен булган интервью алучылар, шундый тапшырма алып баручылар арасында син иң көчле энергетикалы. Рәхмәт инде, рәхмәт. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләр яусın. Ул теге күгәрченем Гөлкәем җырын. Аны Күгәрченем гүрлидер. Татар халык җыры, син моны ник үзеңнең репертуарыңа ничек алырга булдың? Һәм ул шундый да менә сагындырткан бик тәмле җырларның берсе булып чыкты. Мин дөресен генә әйткәндә, бу җырны әти-әниләр безнең элекке вакытта без авылда мин бит инде авыл баласы, авылда стел артына җырлыйлар. Мин озак еллар күзәтеп тордым. Мин әйтем, карале, бер артист алып моны җырламый. Минем җырлыйсым килә. Шул темпта, шул энергетикада җырлыйсым килгән иде. Һәм инде карап тордым да, ничә еллар буена бер артист алмагач, мин әйтем, карале, үзем җырлыйм әле һәм ничектер минем күңелемә дә, ничектер менә шайтырып тавышлар да шул аранжировка туры килеп, әйбәт килеп чыкты кебек. Белмим, аны тамашачы әйтер. Без аны тиздән чыгарабыз һәм инде бер нәрсә төшереп тә әле куербыз телевидениегә миңа калса. Миңа калса бик кирәк, чөнки әле тамашачылар ничек кабул итүенә караганда, Рафис, бу синең хит җырларыңның берсе булачак. Алла белсә. Бер генә куплетын әле җырлап китә алмассың микән? Кайсының? Шушы Күгәрчен Гөлкәем.
Күгәршін гірлидер баласын уяттырға, әлде якын достарым бар көңіліміні юатырға. Күгәршін гірлидер баласын уяттырға, әлде якын достарым бар көңіліміні юатырға. Менә бит монда алкышларына бүләк дәскиләр. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Сезгә рәхмәт булганың өчен. Роза, рәхмәт, менә шундый җылы энергетика белән интервью алган өчен. Рәхмәт, хөрмәтле Башкортстан тамашачыларына. Монда килгәч, йылдыз булып китеп барасың. Шундый менә күтәреп ала халык дип әйтәсем килә. Рәхмәт, һәм инде безне караучы, телевизорны караучылар, экран аркылы социаль челтәрдән караучы тамашачыларыбызга кайнар сәлам җиткерәсем килә. Бәйрәмнәр белән бу Сабантуй концерты Уфада ул традиция булып калган, һәм инде һәр елны мин катнашам. Алдагы һәм киләсе елларда яңадан яңа матур җырлар белән шатландырырга насыйп итсен. Рәхмәт сезгә, уңышлар һәр барчагызга. Карим кайынларыма bir карим именнәргә ышанмагыз язмышлардан узмыш юк дигәннәргә bir карим кайынларыма bir карим именнәргә ышанмагыз язмышлардан узмыш юк дигәннәргә. Менә шулай матур иде безләрнең чыгышларына әзәнәләр дусларым, сәхнә артыр гөш килә, жу килә. Бүген чын мәгънәсендә Сабантуй энергетик шулай бит Ләйлә. Аллага шөкер. Син шушы кайыннарым җырын шушылай отышлы булыр дип мин дөрес әйтминдер сүзләрен, әйме? Кайынкаем. Әйе, Ләйлә, син бу кайынкаем җырының шушы хәтлек отышлы булуын сиздеңме? Сиздем, мин анда тренировкада идем, әйме? Тренировкада китеп барам, гүзәли аудиолар җибәрә обычно. И менә прям с первой секунды была, ведь мин даже сүзенә була барып итмәдем. С первой секунды прям мелодиясына прям влюбилась, мәйтем, бу бит минем җыр. Вот шушылай итеп шуңарга нык яра. Ул гына да түгел бит, әйтәм да матур урынга басыйга Ләйлә. Син шундый матурсың, сине матур урынга бастырасы килә. Синең бит һәрбер җырың мазакы мәлләргә бик отышлы. Син күңелең белән ныграк сизә башладың. Әллә композиторлар үзләре сиңа шундый гөл хит булыр да җырларны җибәреп кенә тора башладылармы? Юк, инде мин композиторлардан сорыйм, бит җырларыгыз бармы, җибәреп торыгыз әле демәйм. Даже темасында сорамыйм. 3-әр, 4-әр, 5-әр, 10-ар җыр җибәрәләр. Шуларның арасында менә кайсы берсе менә прям йөрәккән итә. Һәрбер җырчының үзенең җыры булырга тиеш. Шуңарга менә мин аны сразу күреп алам да сразу алып эшләргә башлыйм. Вот. Субханалла, шундый җиңел генә рәхәтләр һәм һәрбер җырыңны тыңлыйсы килеп тора. Бәйрәмнәрдә дә аны куйсаң, кешеләр рәхәтләнеп бийләр. Шуңа күрә рәхмәт булганың өчен. Сабантуйларга Ләйлә Галиеваны чакырыр өчен ничә сум түләргә кирәк икән? 100. Әлегә 100. Әлегә 100 дусларым, шуңа күрә. Теләкләрегез булса чакырыгыз. Ләйлә Галиева үзенең командасы белән матур номерлары, матур күлмәкләре белән килеп җитәчәк. Bir karim kayınlarıma bir karim imenlerge ışanmaz yazmışlardan ızmış yok diyenlerge. Альберт Галиуллин күпләрен мәхәббәтле яулаган җырчы, шулай ук безнең Сабантуй концерты сәхнәләрендә әле тамашачыларның күңелләренә үтеп кереп өлгергән җырларын бүләк итә. Әлбәттә, аны җылы матур алкышлар белән каршы алдылар. Başkalar sigenini Bezgirgen sızmaklardı Ölenler üskenini Yaşlıkta sigen yarlarını Başkalar sigenini Сабантуй тамашасы гөрләп дәвам итә. Альберт Галиуллин әле баганага менеп төште шикелле. Альберт, әймен, ничек менеп җитеп булдымы өстенә? Менә тирләп пешеп, тиз генә 2 җырлы менеп төштем. Без сезне котлыйбыз. Әлбәттә, һәм Уфа тамашачысы шул хәтлек җылы кабул итә, ярата. Сез нәйбит. Сез моны үзегез дә кайта авызны сизәсездер, әйбит тамашачыдан. Мен аны бик тә сизәм. Алла бирсә, шуңа карамастан да инде теге әз генә курку теге шүрләтә. Но ноябрь ayında biz indi Алла бирсә теләсә 26 ноябрь Яшьләр сараена инде махсус үземнең сольный концертым белән киләчәкмен. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачым, килегез. Рәхәтләнеп шул матур кичне уздырыбыз бергә. Яңа җырлар ишетерсез. Әле Уфага инде барыбер шул җыелма концертларга килеп җырлыймын. Барлык җырларны ишетеп бетермәдегез. Шул социаль челтәрләрдә дә инде музыкаль площадкаларда да яңгыраган җырлар, алар барысы да әле яңалар түгел. Аның яңасын сез концертка килгәч ишетерсез. Шуңа күрә мин сезне көтеп калам. Әлбәттә, 26 ноябрьдә без көтеп калабыз Альбертны. Инде иншаллах сер итеп кенә тапшыруда анда эшләр дигән ышанычта калабыз. Алай да Альберт бүген Сабантуй программасы булгач инде безнең әйме Сабантуйларда катнашырга, уеннарда, ярышларда ярата идегезме сез? Менә
ул студент шакларында да түгел, әле укырга инде институтка кергәнче без Казан сабан туйларына, авыл кайбер авыл сабан туйларына йөри идек. Мин инде күбрәк шул теге мондый баганага кыек баганага йөрергә ярата идем дә инде. Һәм дә инде капчыклар белән сугышу. Ансы инде иң яраткан уеннарның берсе дип әйтәсем килә инде. Көрәш миңа ул мәктәп елларында мин көрәш белән шөгыльләнә идем. Инде әз генә шул билне кузгаткачтан көрәштән инде баш тартырга булдым. Менә хәзер Альберт бик актуаль бит инде артистлар үз районнарына кайтып, үзләре туып үскән шәһәрләрдә, авылларда сабан туйлар оештыралар. Әле сезнең бу гомумән теләгегез бармы шундый? Бәлки булгандыр да инде шундый уйларыгыз, фикерләрегез булса уртаклашып китегез әле. Бирсен Ходай, Алла бер сәламәтләсә, исән сау булсак, без андый эшләрендә башкарыбыз. Туган ягыңда минем инде туган як ул Чаллы ягы. Авылга килгәндә шул әтияни авылына кайтып инде. Анда бар бер инде минем туганнар да инде, әнинең бер туган абысы, гомумән туганнар анда бар. Шуңа күрә менә шунда насыйп битсә бер барып кайтып, бер генә түгел инде. Баштан башлап җибәргә кирәк. Калганы күрербез. Сибәр кылыкай, миңа карамай, йөрәгемде урлай, улай бит ярамай. Сибәр кылыкай. Hörmətli dostlar, şulay uq яңа тавыш Искәндәр Сөләйманов шундый үзенчәлекле теге заманча стильдә җырын бүләк итте. Әле безнең Сабан туй проектында беренчедән бәйрәм белән сине, Искәндәр. Взаимно, конечно, сезне тоже бәйрәм белән. Рәхмәт, рәхмәт. Мен әйтәм, син милләтең буенча кем дигән ул әйтә, мин татар да дим, мин рус та дим, мин башкорт та дим. Тагы кемнәрне җутладың әле син? Просто әсәем башкорт, әтием татар. Поэтому вот такая вот дилемма. Ярый, ике телен дә яхшы беләсең. Ике телен дә сиңа туган тел. Мира просто. Туган телне икесен дә хөрмәт итсәң, татар телдә, башкорт телдә үзебезнең туган телләребез. Искәндәр, менә шу заманча стильдәге җырлар миңа калса, барып тамашачыга да үтеп керәм, әллә яшьләргә генә үтеп керәме бу җырлар? Ничек уйлыйсың? Ой, на самом деле вообще по-разному. По-разному бывает. Это просто вот кешенен килә инде, как сказать. От человека зависит, просто кому-то нравятся такие вот более движовые песенки, кому-то теге талгын, шундый матур көйле йырлар инде, но на самом деле это от возраста вообще не зависит никак. Өлкән яшьтәге кешеләр дә шулай ук синең теге попса тыңларга мөмкиндер. Мин сиңа карамый булдыра алмадым инде, Искәндәр. Шундый матур итеп җырлыйсың. Ничек карамыйсың шундый яшь егетләргә, шундый матур тавышлы егетләргә. Рәхмәт, Искәндәр. Сабан туй бәйрәме белән котлыйбыз сине, рәхмәт килгәнең өчен. Ярышларда катнашасың бар дип ишеттем. Хәзер атка менеп утырасың икән, ат ярышында катнашасың шуңа күрә. Да. Мне больше нравится бег с ложкой и с яйцом. Ансы да була безнең, ансы да була. Йомыркалар әзер. Шуңа күрә без сиңа уңышларга телибез. Рәхмәт. Sözler olmaz bunun biz Irak'ta Bilmekіз bugün керек mi özlerge bizne Eytilmegen var sözler Eytilmegen var sözler Bugün iki biz günler Bugün iki biz Hörmətli dostlar, Сабан туй гөрләп дәвам итә. Һәм инде Алсу Тазетдинова. Инде ул Алсу Ли дип атый үзен, әйме? Ул минем Алсу Ли, ул минем сәхнә псевдонимым. Мин автор башкаручы. Исемем Алсу Таҗетдинова. Янымда иптәшем ирем Рамил Таҗетдинов. Ул шулай ук без бергә ике продюсер дип әйтик, бөтен проектларны бергә алып барабыз һәм менә бүгенге көндә дә ул минем янымда. Алсу, бүген син Сабан туй бәйрәменә безнең нинди җырыңны бүләк иттең? Мин бүген үземнең авторский җырны, Тимәгез безгә дигән җырны бүләк иттем. Eytilmegen var sözler Eytilmegen var sözler Bugün iki biz günler Bugün iki biz Синең өчен гомумән сәхнәдә чыгыш ясау нәрсә ул? Нәрсә бирә ул синең күңелеңә? Ул миңа энергия бирә һәм менә ул кешегә бирелгән икән, менә сез әйткәнчә, аның белән бүлешкәчтен ниндидер свыше дип әйтик, күктән энергия аласың һәм тагын да эшлисе килә. Ул чып-чынлыклап энергия. Менә шул теләк.
теләгегез, тормышка булган мәхәббәтегез һәрвакыт ташып торсын. Рәхмәт сезгә. Сабан туйда безнең шулай җырлар гына бүләк итеп түгел, әле уеннарда да катнашып, матур урыннар алганыгыз өчен сау сәламәт булыгыз. Бик зур рәхмәт. Батылар шаба, yıllar şaba, olayının tuzanı. Сабан туйлар дигәч, менә сезгә нинди ярыш күңелегезгә иң якын булган исегезгә төшә? Сабан туйлар дигәндә миңа иң күңелле ярыш ул минем өчен көрәш. Мин үзем мастер спорты көрәш буенча устазы 70 сарык алган. Минем 70 сарык. булды инде ул. Тоткансыз. Тотканмын әйе. Мин Рәсәйдә 2нче урынга калдым, Башкортстанны 4 тапкыр җиңдем. Шуңа күрә менә шушы көрәш карарга и от ярышы. Менә җырымдагы кебек паратлар дип инде атларны яратам, көрәшне яратам. Менә бит үземә дә бик кызыклы булды сезнең турда шундый яңа фактларны ачыклавы, көрәшче, профессиональ көрәшче булгансыз икән димәгә бит. Әле дә инде сез көрәшләрен теге менә беләсезме, жюри әфәнделәре кебек бик җентекләп карыйсыздыр, аңлап бөтен нечкәлекләрен. Әле дә булса судья булып чакыралар, сабан туйларны яратабыз. Үзем көрәшмәсәм дә дулкынланып карыйм. Иҗаттан да аерылмагыз инде, әле иҗатыгыз да гөрләп бара шикелле, әйме? Без сезгә телибез уңышлар һәм инде әлбәттә киләсе тамашаларда сезне көтеп калабыз. Зур рәхмәт, менә шундый матур сабан туйларга чакыруыгыз өчен зур рәхмәт. Тамашачыларга барысына да күп сәлам. Сабан туйларга йөрегез, яратыгыз, безнең милли шарабызның берсе. Рәхмәт от души, низкий поклон. Вадим Захаровка бүген безнең Сабан туйда шундый зур җаваплы эш бирелде, аңа концертны тамамларга туры килде. Ничек булды, Вадим? Озакта менә концерттың соңында ахырында чыгыш ясау ничек сезгә? Күнегеп тә беткәнсездер инде. Әйбәт инде, әйбәт. Анда Уфада килсәң, Башкортстанга килсәң, башында да әйбәт, уртасында да әйбәт, соңында да әйбәт. Бик концертның ахырына иңнәрен калдыралар, әйбәт, Вадим. Кем әйтмешә әйбәт җырчылар ахырдан җырлый иде. Юк инде, мин аны яклы түгел, мин шулай сорадылар, теләделәр, мин риза булдым. Арытмыймы ул, Вадим, концерт дәверендә теге баштан азан хат көтеп йөрүзең чыгышыңны? Әлбәттә, ул эмоциональ ордер, шуңа күрә концертның башына алып килергә тырышмыйм мин андый вакытта. Теге список бирәләр бит инде, кем артыннан кем икән, кайчанрак икән, шул примерно. Үзегезнең чыгышыгызның вакытына туры килебрәк киләсез. Вадим, Сабан туйлар турында сөйләшеп китәсез килә бит әле. Әле менә быел берәр Сабан туйда катнаштыгызмы берәр уенда? Уеннарда катнашмыйм мин, җырлыйм гына Сабан туйда. Уеннарда катнашасы килми. Болашакта гомумән яратасызмы? Бу бәйрәмне теге көтәсең бит инде о. Көтеп аладыр, но уеннарда катнашырга яратмыйдыр мин. Мин бар, көрәшкәндә бар, хәтерлим, кичкенә генә ем ул вакытта. 6 яшь, 5 яшь булганнар бәлки. Анда мин 2нче урынны алган идем. Көрәш буенча Вадим Захаров 2нче урынны алган булган. Алган булсам, көрәшче булган булыр идем, может. Шуңа күрә 2нче урынны алдым да, әйтәм җырчы гына булыйм. Әйе, сезнең җырчы булуыгыз ул безнең халыкка бүләк. Ул безнең халыкка сөенеч һәм куаныч. Шуңа күрә үзегезнең чыгышларыгыз белән әле киләчәктә дә озак еллар дәверендә балкытып шулай матур итеп яшәргә насыйп булсын, Вадим. Амин. Шулай булсын, уңышлар булсын, барыбызга да сәламәтлек булсын. Шулай итеп, дусларым, Туган тел телеканалы үзенең 16нчы иҗат сезонын традицион рәвештә оештырылган Сабан туй концерты белән тамамлады. Әйе, бүген монда ярышлар да кызу булды, бүләк отышлар һәм инде әлбәттә берсеннән-берсе текәш эшләребезнең матур моңлы җырлары һәрбер тамашачының күңелләренә хуш килеп, рухи азык булып утырды. Шуңа күрә, дусларым, сезгә безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе сезоннарда да сезне көтеп калабыз. Сертификат тапшыру мин, автор һәм алып баручысы Роза Хәйруллина, сезнең белән
Узакка гына түгел, хушлаша. Һәрвакыт сау-сәламәт булыгыз, күңелегездә иман байлыгы һәм инде әлбәттә яшәргә дәртегез, көчегез гөрләп торсын. Мин сезне яратам, һәммәгезне кочаклыйм.